Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Хызыр ТВ-да хәйерле сәгатьтә тапшыруы башлана. Сезнең белән мин, Резидә Сәләхова. Кайсы гына мөселман татар йортына килеп кермә, иң төрдә шамаил эленеп тора. Гомумән, кичкенә вакыттан истә калган нәрсә дә шамаилдер ул миңа калса. Ничек ясыйлар соң ул шамаилләрне? Гомумән, нәрсә соң ул шамаил? Бу сорауларга җавапны без әдәбият галиме, текстолог, рәссам, каллиграф Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Нәҗип Нәккаштан белешербез. Әссәләмә ғәләйкүм, Нәҗип абый. Уа ғәләйкүм, әссәләм. Әссәләмә ғәләйкүм, хөрмәтле телевизор караучылар. Барыгызга да Аллаһы Тәгаләнең чиксез рәхмәтләре насыйп булсын. Олы ярдәмнәр ирештәйде. Амин, амин. Рәхмәт, Нәҗип абый. Килеүегез өчен дә рәхмәт. Шулай итеп сөйләшүебезне менә шушы сораудан башламакчы булам. Гарәп алфавитын аңламаган кешеләр Гарәп графикасында ясалган теләсә нинди язманы шамаил дип уйларга мөмкиннәр. Шулай бит. Нәрсә соң ул шамаил? Менә шуннан башлаган. Шамаил ул үзе безнең татарлыгына бер термин булып йөри. Ул бик дөрес термин түгел әлбәттә. Чөнки иң беренче шамаил дип атаганнар Мөхәммәд пәйгамбәрне, алейхиссәләмне сифатларын язган текстларны. Чөнки Шамаил ул тулы сифатлар, тулылык дигәнне белдерә. Шамил берлек санда, һәм күплек санда Шамаил. Менә шушы иң беренче шушы пәйгамбәрнең сифатларын эленеп торган, язган Шамаил текстлар эленеп торгач, аларны Шамаил дип атаганнар һәм башка төрле Гарәп язулы текстларны да, картиналарында Шамаил дип атай башлаганнар. Димәк, бу инде бик дөрес грамматикалы сүз түгел. Бездә менә чын мәгънәсендә бу картина рәвешендәге каллиграфик, матур итеп язылган әйберләрне хөсне хат дип атаганнар, грамматикалы кешеләр, яки хушнавис дип атаганнар, һәм татарча әйткәндә матур язды дип кенә атаганнар. Аңлашылды. Шамаил нинди рәвештә булырга мөмкин? Ул менә шулай диварда яки ишек өстендә эленеп тора торган гына әйберме, әллә шамаил дигән әйбер ул өстәлдә дә ятырга мөмкинме? Шамаил ул инде гадәттә сифатлы итеп, матур итеп язылган гарәби текст. Нигездә Коръан аятлары иң беренче чиратта әлбәттә, пайгамбәрнең хадисләре һәм булырга мөмкин шагыйрьләрнең хикмәтле фәлсәфи сүзләре. Суфи шагыйрьләрнең Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать иткән шигырьләре булырга мөмкин. Шулай ук теге атаклы безнең шагыйрьләрнең зур әсәрләрен башында Аллаһы Тәгаләне һәм пәйгамбәрне һәм аның сәхабәләрен мактаган шигырьләр булырга мөмкин. Аның эчтәлеге бик киң һәм ул тора-бара һаман да киңәйә барган. Тик ул шулай да дини темага бәйле булырга тиеш. Ул әлбәттә иң беренче чиратта дини тема. Иң беренче чиратта Коръан Кәрим, пайгамбәрнең хадисләре. Шуннан соң гына башкалары китә. Алар инде соңрак яңалык буларак керәләр. Шамаил әлбәттә инде ул төрле кагазда, төрле өстүктә башкарылырга мөмкин. Гарәпләрдә менә шушы Шамаилне икенче төрле сүз белән лаухә дип атыйлар. Ул язылган үслек. Бу үслек ташта булырга мөмкин, гадәти агач тактада булырга мөмкин, туқымада булырга мөмкин, һәм иң күп очракта кагаз булырга мөмкин. Һәм инде соңгы очракта пиалада булырга мөмкин. Мәсәлән, менә пиалага эшләүче осталарның берсе мин. Күбрәк мин пиалага эшлим. Безнең менә мастерлар хәзерге вакытта менә төрле ДВП дигән материалларга эшлиләр һәм пластик материалларга, аның теге өстлеге чиксез күп. Һәм шуңа карап инде шушы өстлеккә карата техникасы да төрлечә. Ә ни өчен сез пиялага өстенлек бирәсез? Пиала менә ул үзенә күрә бер сихри декоративлык бирә. Ул арт ягына эшләнә һәм анда декоратив материаллар кулланыла. Безнең 20-нче ел башында ук татарларда фольга, уха дип атайлар аны кулланып киң булган, юмарланган уха шушы
хәріф орнына қойыла, фон бояла, хәріф ашық қыла, һәм шушы хәріф орнына фольга қойыла. Ол яқтылықты түрлігі қойтара, жемілдеп тұра. Шектер бір түрлік шушындай табиғилік бере, түрлі яқтан да мотор көріне. Ол фольганы сіз ябыштырасыз бұл пішіп? Ол фольга ябыштырыла қалетті. Аны өзінің сірлері бар, нәсек ябыштырыла тұрған. Шолай дәрінде. Бұлай ябыштырмеса, арттан енді қыстырылып тұрында қойырға мүмкін. Мұна біздің әліктегі нейдер шолайырақ ішіленгендер, бұрынғырақ пиялаға ішіленген шамайырлар. Хәм мұна біздің ұл Түркиядан келіп шыға, Түркияның еғынтысы. Түркияға Флоренция, Генуидағы итальянларының еғынтысы. Мұна шолай культура бейті ол өздігіне өсімей. Ол тәгі еғынты ясай, көшіп үйрей. Әміне шушы Түркияданы жам алты деп атылар, яғни пиала асты деп атылар. Әбізді енді оны шул қайғыда тектер бет, пиала болса да, башқа болса да шамайылды. Демек ол түріклерде бары тек пиалағына шамайылдар бар? Жоқ, түріклерде жоқ. Әміне шушы техникі түріклерден кірген бізді пиалаға ясау. Аларда бік көп түрілі. Қағазға бигірәкті көбірәк енді. Анан соң бітәлі неге күнге де түшірәлер бұл? Күнге де түшірәлер, әйе. Ең түгі үйрену, әлбәтті енді қағазда. Шушы каллиграфия мәктәбләрі, түрілі почерклар, алар қағазда башқарыла, хәм алар е қамыш қалам білән языла, е бамбуқ қалам білән языла, хәм енді сұңғата барақ метал қаламдар білән де языла, шушы ғараби язу үшін яраштырылған үші қиет кесілген қаламдар білән башқарыла. Әбізнің мұна, бізнің яқта қамыш үстімеген бетенде, әлігіліктен, ол емушақ бізнің яқта үстетірген қамыш түрлері. Бізді шоңа көрі қос қауырый білән язғанлар, қос қауырыйын тиешілі дәрежеде үшілап, ясап, шушы қауырый білән. Шыла йоқ, түрлі зұрырақ күштілерінің қауырыйлары фазан қауырый білән де язу болған. Зұрырақ күштілерден лашын біркіт қауырыйлары білән де язу болған. Нәжіп абай, хәдисте каллиграфия білән шұғырләніңіз ұл тұрмышының бір еше ешінің бір ошықшы дейілген. Сіз мұның біле келішесіз мі? Хәм өзіңіз каллиграфия бойынша сіздің біліміңіз жоқ деп білем. Шолай бет? Каллиграфия бойынша мен мәктеп ұзмаған кіші. Ә білімім менім шақты көп. Шынкі мен енді бік көп еллардан берілі, шошы білімімні қаман үстіре барам, ұқиым, шығырленем. Мен бары тек мені тегі еш уақыттан оқ, шын ұсталарда шошы мәктепіні ұзмаған. Мен өздігімнен шошы мәктепіні ұзарға тұру келді. Әлі яғышмасам, сіз бақы үрмен шыдан қатты алғансыз әрісті? Әйе, мен университетте, дүрттенші курста оқыған уақытта, Хатип аға бізні шушы ұсталға үйірді. Біз анда дүрттші үйірдік, екі оқытушы, әм екі шәкір. Бірсі әнің тарих бөлігінде оқушы қазір уақытта бейк белгілі. Ояз Ғилашының ұлы Искандар Ғилашы дейді. Шылардан мені шол дүркішеден мен ғына каллиграф болып кеттім. Бізіні бақыяға келдігіз мені достарым деп, шол елмайып қаршалайды, қолымда таяғы. Аның екінші қатта мастерскойы бар еді. Ол ақытта ол Тоқай музей үшін, Қырлайдағы музей үшін Югай ағашынан тәпәнлер ясап, шында сүрәтлер түшірайды. Стамески білән, бүтін жері емеш қабылынан толған бола тұрған еді. Әмі шында енді шыншы қатқа мініп, онда Арнұр Зорына кухнесі бар еді, шушы үстелдәбіз шығырләне еді. Аның бір яқ стенасы кіл китап білән толған еді. Әмі шында енді түрлі өрнәклер табып, фарсы, әм түрік китапларынан шуларын біз көшеріп азырға үйрендік. Қәр бір үйренген уақытта, ең яқшы башқарған әйбірлеріні көшеріп, язып үйренесің. Шыңнан тезігіне аны әлі өзіліңінен шығару үшін шақты уақыт керек. Нәжіп абай, Хатип аға Ғұсманов, не үшін нәқмір әсізді сайлап алдысың? Шынкі мен енді бұл уақытта оқ, мен студентларының
әдәби сүз газетасында рәссам идем. Һәм безнең газета төрле конкурсларда һәр вакытта беренче, икенче урыннарны ала иде. Һәм мин бер шушы группада үткәндерәк яшьтә мәктәптә инде укытып килгән Хатип ага белән без аралаша идек, һәм ул мине фәнни эшкә дә кертеп җибәрде. Мин инде 3-нче курста бик зур гына җыентык, мәҗмуәл хикәятне эшли башлаган идем. Шундый кызларны өйрәнә башлаган идем. Фото күчермәләр буенча. Оригинал үзебезнең тел әдәбият сәнгать институтының архивында ята иде. Менә шушыны миңа ул шушы эшне кушты. Һәм инде менә киләчәктә бу язуның кирәк булачагын тойган Хатибага. Әле ул вакытта совет вакыты, әле менә бу Гараби язуларга әле игътибар юк һәм кирәк аны тыйып та торалар. Ләкин менә киләчәктә булачагын белеп, ул инде алдан күреп шушы осталар әзерләргә тырышты. Шушы әйберләрне үзебезгә эшләп чыгару өчен һәм яңа китаплар чыгару өчен. Ә каллиграф булу өчен кеше нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Каллиграф, чын каллиграф булу өчен әлбәттә сәләт кирәк. Рәсем ясау сәләте, ул я бар, я юк. Ул тумыштан килә, геннардан килә. Мәсәлән, минем инде ул яшьтән ук минем ул сәләт ачылды. Мин инде шу икенче класстарда безнең мотор язу, чистописание керә башлады. Һәм анда безнең аерым дәфтәрләр бар иде. Шушы үрнәкләр белән һәм менә уларга да язганда минем сәләтем ачылып китте, укытучы миңа игътибар итеп, минем язган дәфтәрләрне алып та кала иде башкаларга күрсәтү өчен. Һәм инде 5-нче класстан башлап мин стена гайсының рәссамы булдым. Һәм шуннан бирле бер кашанда хәреф язудан туктап тормадым. Әлбәттә, шу кириллица белән инде. Һәм менә заманда бит инде безнең коммунистлар партиясе, аның бөтен идеяләрен пропагандалау күргәзмә агитацияле көчле иде. Һәм миңа Ленин сүзләрен күп мәртәбәләр язарга туры килде. Әйе, аңлашылды. Каллиграфия кешене ул нәрсәгә өйрәтә? Каллиграфия ул беренчедән сабырлыкка өйрәтә, пөхтәлеккә, әлбәттә. Һәм кул белән күз арасында ныклы бәйләнеш булдыра, һәм фикерләргә өйрәтә шулай ук. Аның өчен текстларын сайлау өчен син Коръәнне укырга тиеш, Коръәнне уку өчен һәр әптенен белергә тиеш. Әгәр дә инде фарсы шагыйрьләр икән, син әзме күпме фарсы телендә өйрәнергә тиеш. Һәм үзебезнең борынгы төрки шагыйрьләрне белү өчен борынгы төрки телендә яхшы белергә тиеш. Менә шушы кагыйдәләрне яхшы белгәндә генә, шушы телләрне белгәндә генә чын теге карьера булып җитешергә мөмкин. Теге болай күчереп кенә, әйтеп кенә, Коръәннән алып кына теге яңа әйберләр тудырып булмый. Яңа әйбер тудыру өчен бигрәк тә татар эчтәлекле, татар сүзле шамайлар язу өчен бу борынгы әдәбиятны, Коръәнне, хәдисләрне белү сорала. Әйе, димәк сезнең әдәбият галиме булу белән каллиграфия эше бер-берсенә ярдәм итеп кенә барды. Әйе, менә минем бәхетемә каршы мин бик соң гына укырга кердем университетка 26 яшымда. Һәм менә безгә сайлап алырга мөмкин дип булды чит телләрне. Бездә 3 төрле чит тел сайлап алырга мөмкин иде. Әгәр дә син мәктәптә немец яки инглиз теле укысаң, шуларны буенча китәргә мөмкин иде. Ә безнең мәктәптә чит телләр укытылмады. Һәм минем дә хыялым бар иде гараб язуын өйрәнергә. Чөнки кичкенәдән үк шушы язуларны күреп үскән, шамайларын күреп үскән. Һәм бәхетте каршы менә шушы гараб язуын сайларга мөмкинлек булды. Линапа Калимуллова укыта иде, әле яңа гына Петербургтан шушы гараб телен өйрәнеп кайткан һәм университетта укыган. Менә шунда укыдым мин. Машалла. Без бераздан дәвам итәрбез, Нәҗибәбәй. Даими сәхифәбезгә тукталып алыйк. Аллаһ Тәгалә бараат кичәсе турында Коръән Кәримдә дә ишарат бирә безгә, күрсәтә, аңлата. Кайбер галимнәр монда әйтәләр, нәкъ менә бараат кичәсе турында сүз бара дип. Хәммимул китабил мубин инна анзалнаху фи лейләтин мубарака инна кунна мунзирин. Дөреслектә без бу Коръәнне шушы бәрәкәт кичәсендә индердек ди. Бәрәкәт нәкъ менә бәрәәт кичәсендә дип әйтелә, ягъни дөнья күгенә төште.
Onları Qadir kişəsində Allah Taala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e ayet ayet sürə sürə bulup əkrinlə indirə başladı. Yer izinə. Başladı dünya kuguna, onları yer izinə. Şundan da mənə biz ul Qur'an bilən kisə tuşu bulduq deyə Allah subhanahu taala. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir hadisində şöyle degan. Demek Şaban ayının ortasındağı bu kişidə Allah Teala Bani Qalib qabiləsində bulan salıqlarının yınları qədər sanınşa qədər deyə bitirə gerek kişilərin cəhənnəmdən azad etər. Əgər də kişilər şuşa tündə bigrək də zikirdə təsbihdə həm indi xeyirli əməllərdə utkarsələr. İndi şulay yox, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şuşu kişinin əhəmiyyətini aşıqla bizə başqa hadisdə etdi. Şaban ayının 15-ci kişinin, yəni bəraət kişəsin, qibədət bilən uzdırığız, gündüz oraza tutuğuz, dedi. Həm indi, həm kişilərini indi Allah Teala'ya qıyas çıqqan şeyə qədər izgi qəməldə utkarı gətirişiğiz. Yəni, Qur'an oku bilən zikir, təsbih, həm indi, əgər də kimdir upkələtkən bulsağız, indi qafu sırağız digən, kim qədir naşar söz etkən bulsağız, şulay qafu etiniz digən, indi ul künnü bigrək də sadaqa biru, bir-birinə bulək biru, bik qulay qabul etdilə, həm indi etirgə kirək, əgər də rizik sıravışı bulsa, məsələn, kilib birəsə sadaqa birsə, nəsə bulsa da bir Barbar bir yüce vergi gerek. O gün ne? Şundakin, kaşan bana yok diye bitirge yaramay. Kişiye bulduralan kadar buluşarga, tırışarga gerek. Demek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin etken şeyler şulay yok. Berat kişisinde dualar kabul kılınatırgan oran. Hemen de ol tünnü gamel defterleri yabıla, yıllık yana, yılga başka gamel defterleri aşıla deyip rivayet etilir. Hemen de bu mübarek kişini özümüz, ailəbiz, həm balalarımız, həm millətimiz, həm bütün mümin qardaşlarımız üçün dua qılırğa kerak. Yəni, şundan da dua qəbul qılınatırğan tün bulub sanala ol. Anı zayağa ötkərməskə, fayda bilən ötkərgə tırışırğa kerak. Құрметлі тамашашылар, біздің қайырлы сағатта тапшыруы дәуам етті. Бүгін бізді қонақта каллиграф, рәссам, әдәбиет ғалимы Нәжиб аға Наққаш. Нәжиб абай, ижатыңыз бик түрлі. Сіз айтып өткеніңізше әдәбиет ғалимы да, сіз кітаптар бізеуші де, сіз туғралар жазушы да, шамайлар жазушы, каллиграф. Шулай да үстінлік берген юнәліш бар ма ижатыңызда? Үстінлік берген юнәліш біздің Татар şairlərinin hikmətli sözləri bilən Qur'an ayətlərini yaraşdırıb, onlar avazdaş bulan şuşu Qur'an bilən şairlərini araşdırıb yazatırgan mənim Şamayillərim. Şamayil ikinci Qur'an'dan plakat epeytib ola bir Qur'an'da. O nəsənində bulsa, nəyində bulsa ideyini propagandari, torata. Həminə, min mında özümüzün Tatar şairlərini kursətən. Tuqayın qamin bir kub yasadım. Çünki Tuqayının bir kub şehirləri Qur'an'dəgi ideyələr bilən avazdaş, hadislər bilən avazdaş. Tuqay özü bir peyğəmbər kədik. Şuna görə onun bir kub şehirləri bilən şəminində Qur'an'dan şolay yox, avazdaş olan ayətlərini soylab şaqdaya evrişləndim. Həm başqa, minim Burungu Türki əsəri, Türki əsər, 11-ci qasır əsəri Qatatıqı birlikdən Çip-Çistatdəki Türki tildə, Tatarça yazılan Şuşu tekstdən başlayıb, Qulğalidən başlayıb, Musa Cəlilə qədər bir kub şahirlərini min soylab yaza aldım, Allah'a şükür. Bugünküsü kündə, zaman şahirlərindən? Bugünkü kündə minim, qədətdə min xəzir, minim bir zor idiyim barlığa gildi. Bizim Tatar tarixında, Tatar məğrifətində, ғumumən Tatar tarixində zor uğrun qaldırgan, ısqaldırgan ataqlı kişilərgə bağışlab Şamayir plakatlar icad edildi. Mənə o Tuqaydan başlandı. Mənə, məsələn,
Тукайның ни кадәр динле булуын күрсәтә торган. Аның заманында бит инде Тукайны хәтта атеистка шәһәр язган галимнәр бар иде, ләкин һич берни атеист түгел, Аллаһка ышанучы, Коръәнне яхшы белүче һәм Коръәнне тәрҗемә итүче. Мин Аминаның шушы Коръәнгә Аллаһ Тәгаләгә башланган туыш шигырын исемен китердем. Уртада Тукайның туырасы һәм менә Е хәрефеннән чыгаганда чәчәк, аның бу чәчәк Тукайның милләт өчен кайгыртучы тынгысыз йөрәге символы. Һәм аның менә васыятым шигырыннан ике юл. Күр нә рәсмә тулган имам берлә Коръән садырымә. Күрегез, нишек минем күңелемә Коръән белән иман тулган ди. Бу ул теге соңгы 13-нче елда язылган шигыры. Мен шушы ны күрсәтергә теләдем мин. Һәм менә шуннан башланды. Менә мин Шиһабетдин Мәрҗәнигә Бұны мен ол календарда шықты, татар мүсілмән календарында. Һәм менә шықты шулай ук Риза Фәхретдин безнең аның туғырасы, күрәсіне классик деп тағы туғыра, һәм аның тұтқан юнәлеше дин, ғилем, мәғрифәт, тел, әдәп, әхләк. Бөтен китаплары шушы темага эшләнә аның. Һәм менә 35-нче елны бер хатында язган сүзе. Иң авыр еллар дин эзәрлегенә, дин тотучылар сөргеннәргә озатыла. Бу мөфти булып тора бу вакытта, дин эшен оештыру искиткеч кыен. Материаллардан юк. Менә нәрсәдән тынычлыкта таба. Язу мұталаға берлән шұғылләну сәбәпле қойғылар ұнытыла, вә ғұмыр тынышлықта үтәдір. Бұ іш ұлық ғаниметті. Мені шуғын білән, тәге язу білән, ұқу білән күңілін дейу ата шы ауыр еларда. Мені менің енді пиялаға шыланген варианты, мәселен, бұ мені менің қазір үкінді көргәзмәді тұра, Хошәриф мәчетендәге безнең татарча майлар күргәзмәсендә. Икенче варианты Әлмәттәге күргәзмәдә хәзерге көндә тора. Әлмәттәге күргәзмәдә мин безнең бөек язучы Гаяз Исахиның Риза Фәхретдин турында әйткән сүзләрен китереп яздым. Риза Фәхретдин үлгәч 36-нчы ел вакыт була ул. Уланга башта бик зур некролог мәкалә багышлый Милли яңа ел журналында һәм аның нинди теге милләт өчен бәхәт җитмәсе зур кеше икәнлеген искәртеп куя. Шушындай авыр елларда ислам дине өчен көрәшеп, никадәр зур эшләр башкарганын күрсәтә уланды. Менә сез әйттегез инде Казан музеенда, Әлмәт музеенда, менә шушы вариантларны, нөсхәләрен ясаганда күпмедер дәрәҗәдә үзгәрешләр кертәсезме? Әлбәттә кертәм инде. Чөнки нәрсәдер ниндидер үзенә генә сизенгән кимчелек ачуланың яки башка төрле бер идея туып килә башка менә Гаяз Исхакыйны кертү шулай ук бик яхшы чөнки Гаяз Исхакый белән алар шушы Каманың тыягында яшәгән кешеләр Каман аръягында яшәгән кешеләр һәм менә мин әлеп итәне теге үзем өчен күргәзмәсен генә түгел музейлар өчен дә эшлим. Бу музей әйберләре булачак киләчәктә. Менә минем чиратта тора Гаяз Исхакый, Каюм Насыйрый һәм башка шушындый безнең татарның бөек кешеләре. Менә тулы бер цикл эшләргә телим мин. Бу бик мавыктыргыч әйбер, моның өчен эзләргә кирәк, укырга кирәк һәм яңа формалар табырга. Нәҗибә абый, бүгенге көндә сезнең шәкертләрегез бармы? Менә шушы эшегезне дәвам итәрдәй. Заманда мин Татар дәүләт гуманитар институтында укыттым. Каллиграфия нигезләре. Анда бик күп шәкертләргә мин белем бирдем. Авылдан яңа килгән балаларга мин кирилица белән матур язарга, латин белән матур язарга һәм 2 ай ичендә гарәп язуын белән матур язарга өйрәттем. Гарәп язу алфавитны өйрәндергә һәм шушы алфавитны татарча яхшы белеп, шушының белән әзбү күпме текстлар язарга өйрәттем. Анда минем шама белән 400-ләп шәкертем килеп чыкты менә шулай итеп. Аннары менә шушы шәкертләр арасыннан Әлфия Исхакова безнең профессионал дәрәҗәдә эшли бу көндә Хошәриф мәчетендә ул кай вакытта утырып мастер-класслар да үткәрә һәм кешеләрнең туғыраларын иҗат итә.
Һәм менә шулай итеп минем шәкертләрем бар, алар әкрен-әкрен инде яхшыгына, югарыгына дәрәҗәләргә үрләп киләләр. Субханалла. Копия нөсха ясауга сез үзегез ничек карыйсыз? Бу әзрәк рәссамны ким сөтү булмыймы? Юк, бөтен рәссамнар, бөтен менә шушы каллиграфия кереп киткән кешеләр дә башта алар нәрсәнең дә булса копиясын ясый. Шуннан кулын нитә күнектерә. Һәм өйрәнә. Төрле почерклары өйрәнү өчен копиялар кирәк. Менә минем үземнең дә минем эшләрем буенча Чаллыдагы бер ничә хатын-кыз шушыннан копиялар ясап өйрәнделәр. Минем менән сорыйлар, ә ничен аларга рөхсәт итәс. Әйтәм, алар бердән үзләрен өйрәтәләр. Икенчедән минем әсәрне пропаганды уйлар. Мен аларга бер нинди дә претензия белдермәдем. Менә Казанның бауман башындагы сәгатьтә барыбызда яраткан сәгать, очрашу урыны да шул бауман сәгате янында очрашырбыз дип үзгәл. Ул да бит сезнең иҗат җимеше. Әйе, менә аның өчен мин бик шатланам, чөнки мин менә 32 ел тел әдәбият сәнгать индустрында эшләдем. Лабашевск урамында, Кремль чатында гына, Кремль урамында чатта һәр көн шуннан үтеп йөри идем. Бу 99 елны куелды. Аның авторы металлист, рәссам-металлист Игорь Николаевич Башмаков. Анда Тукайның үш шигыренә карата скульптор композициялар ясалган. Менә шуны ясаган вакытта аның шушындай башында идея килеп, монда ничек татарча төсмер кертергә кирәк дип уйлана башлады. Һәм ул улакта мине белә иде, минем янга килде. Әйдәгез әле менә шушыңа гарәп язуы кертик диде. Һәм мин бу шигырьләрне карадым, һәм шуннан кирәкле юлларны гына теге шушы скульптор композицияларын чагылдыра торгандарын сайлап алдым. Хәзер монда бит әле сәгатьтеге саннарын да урнаштырырга кирәк. Менә шундый бер кызык идея туры килде. Безнең татар саннары 1-2-3 кенә ишекле. 1-1 ишекле, 2-2 ишекле, 3-1 ишекле. Кыска саннар. Һәм мин боларны түгәрәк композицияларга яздым. Һәм шулай итеп, бу монда цифр урынына сүз белән язылган саннар барлыкка килде. 1-12 хәтле. Бу бәлки дөньяда бердән бер сан белән язылган сәгатьтер. Татар теленең шул шәһәр теге экономияле, шундый кыска матур булуы да чагырлап итә әле мондаймы. Менә башка телләрне карагыз. 11, 12, 19 деме. Әмендә менә чик кыска безнең җирне. 11, 12. Әйе, әйе, шул хәтле. Һәм менә шушы композиция белән, менә шушы шигырьләр белән ул бик яхшы туры килде. Һәм баштарганы бу ничек нинди гарәпчә язылган, гарәпчә язылган текст дип газеталар язып чыкты. Ләкин анда барсы да татарча. Игорь Николаевич үзендә күңелле булды, мәрхүм инде менә бүген көндә, аның истәлеге булып тора. Аллаһ Тәгалә менә насыйп итсә инде киләчәктә монда инде мине искә алырлар. Алла бирса, һич шиксез шулай булачак, һич шиксез. Туғыралар деген сөз шықты ауызыңыздан, әйдәгіз білмәген кішілерге туғыраның да нәрсе екенін аңлатайық әлі. Туғыра ол мына әлі яңа жанр біздің татар сәнгаты үшін, татар сынғы сәнгаты, сол сәнгаттың бір түрі болған каллиграфия үшін яңа жанр. Бұл енді түріктерде көптеннен бар. Түріктерде ол 13-ші ғасыр, 14-ші ғасыр башларында келіп шыға. Ондағы сұлтанларының фәрманларына, ярлықларына аларның исемнәрен матур итеп гарәпчә язып куя башлыйлар. Махсус шушы язучы кешеләр, туғырачылар. Мөһер кебек буламы инде? Ул мөһер кебек, мөһер бит инде басыла, буны кулдан ясыйлар. Ул алтын буяулар белән, төрле төсләр белән, хәтта чәчәкләр белән дә бизәп ясала. Монда шушы вакыттагы идарәченең, султанның исеме языла, титулы языла, һәм астайын текст бирелә. Текстны ахырында гына султан үзенең кичкенә генә мөһере була, шуның белән инде нигә карагаманы басып куя. Менә шушыннан чыга ул. Ә туғыра үзе ул бик борынгы төрки сүзе. Ту, тух, бу билге дигәнне аңлата.
Hatta менә гаскәри берләшмәләрнең өстендәге байракларны да һәр бер ниның подразделениенең байрагы да үзенчә булган. Һәм менә аларны тулы йөрткәннәр, тугу дип тугыра. Ра кушымчасы монголлардан кергән кушымча. Һәм менә шушы гарәп язуы белән язылган билгеләр дә тугыра булып киткәннәр. Бу тугыра шушы төрек солтанларында һәм бигрәктә төрекләргә якын булган кырым татарларының ханнарында ханнарының тугыралары булган. Безнең Казан ханлыгында андый тугыралар юк. Бездә квадрат рәвешендәге Коръан аятларыннан язылган билгеләр булган. Бары тик менә Сахиб Райхан кырымнан килеп идарә иткән вакытында гына анда гына булгандыр дип уйлыйм мен. Ләкин аның тугырасын мен белмим. Менә мен шушылардан бераз үрнәк алып ясый башладым. Мен ул башта үземнәр үзен ничектер көтелмәгәндә килеп чыкты. Мен үземнең исемемне язып утырам. Нәҗип дип инде минем исем. Гарәпчәдән тәрҗемә иткәндә благородный дигән аңлата, яхшы гаиләдән чыккан дигән сүз. Анда җи хәрефе бар. Җи хәрефен языйм. Ул кыш башына ашаган. Хәзер мен башка исемнәрне әзрәк теге хәрефләрне утырып әйтеп куйдым. Минем кыш килеп чыкты. Ошып бара торган. Әйе, аңа куштым бабамның исемен, Исмагыл фамилиямны һәм псевдоним. Минем псевдоним Накаш бит инде шуны куйдым. Һәм пишеп-пишеп теге ишеп бара торган кыш килеп чыкты. Ә башка кешеләргә тугры ясаганда, алар үзләре менә шундый символ кирәк, миңа шундый билге кирәк диләрме? Әллә инде сез кешенең характерына туры китереп үзегез уйлап чыгарасыз? Ул хулыкка туры китерү бик кыен әлбәттә. Бер кадәр теге хәрефләрне аның теге ниенә характер билгеләренә, ул анда сангвинникме, флегматикме, менә шул бер кадәр туры китергә мөмкин. Кызу характерлыкмы, тынычмы, аны биреп була. Ләкин бөтенләй ачып битереп булмый хәреф белән генә. Аннары менә хәреф үзе әйтә кай вакытта. Аны хәрефне кешеләр ясап булмый. Равотны миңа янга килде ике бер художник. Алар икесе ирле хатынлы. Менә безнең үзебезнең укытучыбызга бүләк ясарга телибез ди тугры рәвешендә. Әйбәт булыр иде стариказа рәвешендә булса, энә карага рәвешендә булса дип әйтәләр. Ярар, мен әйтәм, әгәр дә хәреф рөхсәт бирсә, мөмкинлек бирсә, ясап карармын. Сезнең бар бит, шунда тугырагыз. Бар, бар. Карандаш белән мин яса башладым, эскиз. Башта бит һәр бер эскиз кичкенә генә әйтеп карандаш белән башлана. Кагазда. Карыйм, килеп чыга бит. Һәм бик матур гына шушы нәк шушы энә кара рәвешендә тугыра килеп чыкты. Иван Леонидович Лубинников дигән художник, скульпторның буларның менә бу ике художникның остазы инде бу килеп чыкты. Һәм менә мин кагазга эшләдем, алар һәм мәлемин кырыйда безнең 17-нче гасыр төрки шагыйри мәҗлисенең шигъри юлларында урнаштырдым. Гаҗәп саних торыр, сәнгатьләрен күр. Бу гадәттә Аллаһка тәгаләгә багышланган. Удивительный он творист, посмотри на его творение. Һәм бу художник кадар туры килеп тора шул вакытта. Һәм менә мин аны шушы дуга рәвешендә шушы энә карагы сурәте тирәсенә язып куйдым. Бер ике ел үтте микән телевизор карап утырам, символлар турында сөйләшәләр. Энә карагы ул байлык, мурлык, бәхет билгесе, символ икән. Һәм тагын бер үзебезнең Казандагы ниндидер бер учреждение ишек алдына тирәсен карап үтеп барам, анда да стрекоза ясалган фонтанда. Менә шушындай символик рәвештә тугыра килеп чыкты, көтмәгәндә. Менә анда әйберләр күп була. Мәсәлән, карап рәвешендә тугыра килеп ясыйм мин кай вакытта. Ул Р, З кебек хәрефләрдән килеп чыга. Менә миңа туры килә икән, Ризидә. Ризидә дә рәхәтләнеп карап ясап була. Карап нәрсә ул? Карап әти әнисе Аллаһы Тәгалә тарафыннан бу дөньяга чыгарып җибәрелгән кешенең образы. Бу шәхескә, бу карапка җилләр уңай булсын, баш өстендә күп аяз булсын дигән теләк. Менә һәрбер кеше бит инде дөньяга күпмедер вакытка чыгарып җибәрелә. Тормыш диңгезенә, тормыш океанына. Менә бу шушы мәгънәгә туры килә. Кызы, бик кызык бит бу тугралар, шамайлар темасы. Рәхмәт, әҗәбе. Ул мен кем әйтмешли, колашлап бетермәслек тема. Әйе. Нәҗибә, бу ничек уйлыйсыз, бүгенге тормышыбызда миллилек җитәме? Миллилек әзме күпме бар инде, ләкин җитеп бетми әлбәттә. Менә бигрәктә шәһәрнең бизәлешендә безнең менә рәхәтләнеп безнең Казанны бизәүдә. Менә бу магазиннарның элмә тахталарында,
һәм культура биналарында, хәтта менә безнең театрларның өскөлешләрендә янып тора торган гарәп язу булса, нинди күңелле булыр иде. Чынлап та монда татарның теге мең еллардан килгән язуы культурасы чагылып торыр иде. Читтән килгән кеше бу чынлап та Европа белән Азияны тоташтырган казан, ике культура берләшкән казанның чын йөзен күрер иде. Менә анда әйберләр әле менә шушы Тукай мәйданындагы язу һәм кайбер җирләрдә вакыт якында язулар бар. Бу өлкәдә әле эш бар. Моны уйларга кирәк әлбәттә. Һәм инде монда инде шәһәр мэриясенең дә менә шушы әйбергә шушы язуларга игътибары кирәк әлбәттә. А театр бинасына без гарәп графикасында нинди сүз язар идек, мәсәлән? Тукайның шул Дәрсе ғибрәттер театрының мәйәсе. Театр яқтылыққа нұрға елте. Прекрас, Тұқайдың театр турында Тұқайдан да ұстайды үші ел. Шолай. Хәтті шушы Тенчурин театр деп, Ғалия Сәркамал театр деп, ғарап язу білен жасып қой. Прекрасны. Аны барысы да оңлар мекен соң, бүтін кіші білен мекен, ғарап графикасы біздің іске язу мекен. Бүтін кіші білмесе де, ол рух бірі. Хәзер оқи белүчеләр бик күп, чөнки мәчетләр каршында курслар эшләп тора. Хәтта балалар өчен лагерьлар бар. Безнең татар гимназияларында өйрәтәләр. Безнең теге 70-нче, 80-нче еллар белән чагыштырылып та түгел. Хәзерге заманда гарәп язуын оқи белүчеләр бик күп. Оларны хәтта укырга өйрәтеп тора әле бер караганда. Әйе. Дәреслек кебек, әйе. Әйе, әйе. Біздің уақытымыз ақырына яқынлашты, Нәжиба бай. Бик зор рахмет сізге. Бұл шыннан да қалашылап бітіре алмасылық, бик қызықлы, бик зор тема. Бик көп анышылырға мекен. Мәселен, бүгін күнде қолданылышын аның ювелирлық шынында, қабір ташларында, башқа-башқа алар тұрында енді. Бұл тұрда әлі бәлке айырым сөйлешірген насып болыр алла берсе. Рахмет сізге. Исен сау болыңыз сізге. Сәлеметлік, ішіңізде оңышылар тілейміз. Рахмет, рахмет. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта әдәбият галиме, текстолог, каллиграф, рәссам Нәжибаға Нәккаш булды. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар, сезгә дә рәхмәт әйтеп, исәнлек, саулык теләп, саубуллашабыз сезнең белән. Рәхмәт игътибарыгызга.